Һәм хәзер Зәйнәп Фәрхетдинова. Аның тавышына меңнәрме кибән. Шулай да җырчы ханым журналистлар белән аралашуга әллә ни хирыс түгел. Әмма безнең программага ул интервью бирергә ризалашты. Фонограмма балалар һәм 2012 елда дөньяның бетүе турында. Әлеге әңгәмәне сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Татарның иң моңлысы, безнең гасыр сандугачы. Эстрадада иң матур парның бер канаты. Халыкның алтын тавышы. Бу кешене тасвирлый торган эпитетлар гаять күп. 4 яшьтән җырлый башлаган. Мин 4 яшьтән ай күзеңнең карасы, йөрәгемнең ярасы. Әйт җаныем, авылыгызга кайсы юлдан барасы. Дип әни әнидән сукмактан ди, 4 яшең тулыр тулмас иде. Шуны ди, җырлап ди, шуны матур итеп җырлап килдең ди. Шул вакытта әни ишеткән инде шушы җырны. Үзе җырлагандырмы каян инде мин аны өйрәнгән. Һәм шунда әни күңелемә салып куйдым ди, мин дипти. Әллә бу бала җырчы була инде дип әйтеп уйлап куйдым ди. Әллә Аллаһ Тәгаләнең амин дигән чарына вакытына туры килгән. Күпләр Зәйнәп Фәрхетдинованы азнакайдан дип уйлый. Чынлыкта исә ул Үзбәкстанның Ташкент өлкәсендә туган. Татарстанга 4 яшендә генә күченә. Эстрададагы иң моңлы тавышларның берсенә ия Зәйнәп бу сәләте Аллаһ Тәгаләдән бирелгән ди. Фонограммага җырлаганым да юк, җырлый да алмыйм. Һәм җырламаячакмын да. Үземнең тавышым барында, һәм шулай Зөфәрнең дә бер качанда кулланганы юк. Концертта шул инде килеп, ничәме километр килеп, шушы халыкка ничә мең километр килеп, концертка килгән халыкка Алла сакласын, алдап, авызын ачып тору. Ул шуның кадәрлек зур түбәнчелеге. Быел алар Зөфәр белән бергә сәхнәдә чыгыш ясауларының 20 еллыгын билгели. Шушы дәвердә тамашачы Зәйнәп ханымны төрле образда күрде. Фасыл сайын яңа прическа, үзгә стиль. Зәйнәп Фәрхетдинова үзгәреп торырга курыкмый. Язда бер төрлерәк була бит инде, мәсәлән, җәй инде аңлашыла, җәйдә җиңелчә шагыйрь килә, күзләрендә бер төрле кайф үзгәреп китергән. Әмма мин әзләнү өстендә түгел. Минем үземнең яраткан төсләрем бар. Яраткан киемнең озынлыгы мәсьәләсендә үзе түгел әниләр бар. Озынлыгы ничек булырга тиешлеге. Кая гына барсалар да, Зәйнәп Зөфәр дуэтын тулы заллар каршы ала. Әмма һәр нәрсәнең үз бәясе булган кебек, гастрольләрнең дә үз бәһасе. Мин инде хәзер вакытым булганда балалар белән бергә булырга тырышам. Аларга игътибарымны күбрәк бирергә тырышам. Чөнки үткән 20 ел эчендә, менә үзебезнең улы улыбызда 19 яшь, 18 яшь булды бит инде, кечкенәсе 11-гә. Ул бит вакыт алар үсте, әмма күп очракта инде алар үзләре, мәсәлән, безнең өчен якын кеше туган апабыз белән калдылар, Зөфәрнең апасы белән. Шулай да алар бик игътибарга һәрвакыт җылы ни белән тәрбияләнделәр. Җылы караш белән тәрбияләнделәр. Шулай да барыбер менә шушы без киткән арада югалган вакытны мин ничек тә тулландырырга тырышам. Һәрвакыт татарча сөйләшәбез, Аллаһка шөкер. Мине Зөфәр сүгәйн. Русча кыстырып җибәрәм инде. Алай иттереп, син анышлай гына әйтеп әйтәлмисеңме? Мин әйтәм, минем үземнең телем русча ачылган бит. Анысы да бар. Шуңа күрә мин үзем чи татар. Барыбер шуның кадәр. Зәйнәп Фәрхетдинованың курыккан әйберләре дә юк түгел. 2012 ел азагына да ул шикләнебрәк карый. 12 ел диләр, әйме, 21 декабрь диләр. Шундый зур цивилизациялар юкка чыккан дип, аларны шу кадәрлек дәлилләп сөйләгән вакытта, әлбәттә, бу сүзләргә ышанмый да мөмкин түгел, ышанып куясың. Ансы беренче рәттә куркыта. Чөнки балалар бар. Балаларның киләчәге, язмышы әйбәт булсын дисең. Киләчәктә, алган көннәрдә әлбәттә
барсы да менә бүгенге кебек матур булсын иде дип теләп, шуның өстендә тырышып яшибез. Чөнки мин генә түгел, без Зөфәр белән иңгәйен куеп, бергә атлап барабыз,